Bugün ilibizning dәүләти dini siyasətində Müslüman ümmeti məsələlərində həm onun ihtiyaçlarına ihtibar artı күзәтелә. Казанда Бүтін Россия Татар дин әһелләре форумының 11-нче тапкыр үткәрелүе моның бер дәлиле. Милли тормыш һәм дин дип аталган форумга Россиянең 72 төбәгеннән барлыгы 1200 дин әһеле һәм кунаклар килде. Форумда катнашучыларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья Татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразыев, Татарстан мөфтие Камил Хәзрәт Сәмигуллин сәламләде. Илә намазыннан соң дин әһелләре төркемнәргә бүленеп, дискуссион мәйданчыкларда фикер алышты. Куанычлы, елдан ел катнашучыларның географиясы да һәм шулай ук төбәкләрнең саны да арта бара. Ерак Көнчыгыштан Калининградка хәтле алар барысы да теләктәшлек белдереп, Татарның мәркәзенә дә Болгар җыенына да киләләр. Халкыбыз да әйтә, бер очрашу, бер гомер ди. Шулай күрешеп, шатланып, сөенешеп, белмәгәннәр белән танышып, күрешеп, дуслашып шулай. Мына урта хезмәтләребезне күреп, эшләребезне күреп, дөньябыз шулай бергәлек, бердәмлек белән бара. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә шул нигъмәтләрен насип кылды дип шуңа сөенеп шатланабыз. Былтырларда булмады инде, менә быел бигрәк тә көтеп алдык инде.